Армянскста дуслар, районга, туган якка шатлык белән генә түгел, кайгылар белән дә кайтулар чиратлый. Бүген олы гына кайгы белән кайтып барыштабыз авыргазыбызга, республикабызга, районыбызга хезмәте белән бик зур өлеш керткән. Гаиләм, балаларым, якыннарым өчен 100% гомеремне бергә үткән зур шәхес, олы жанлы дустыбыз Галинур Мөхәррәм улы Мөлековны җирләргә кайтып барабыз. Кызганычка каршы арабыздан килеп барды. Күңелләрем ярсу, хисләрем тулы, әйтер сүзләрем шул кадәрле күптин шигъри юлларга күчә. Ярсу атлар кебек чабып үттең гомереңне. Туганда ук белгәнсеңдер еракларны, күрелеңне. Данлы үттең, хезмәт белән исбат итеп, бу дөньяда килде-китте кеше түгелеңне. Жан дусларга, туганнарга, балаларга, сөйгәнеңә, гаиләңә, ил итмәккә, туган җиргә мул өләштең жан җылысы үлемеңне. Ярсу атлар кебек чабып үттең гомереңне. Матур үттең, жанлы үттең, җырлап үттең гомереңне.